Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Сайлау мөмкинлеге зур, ләкин бәяләр югары. Сезонлы җиләк-җимеш продукциясын кайдан сатып алу тышлырак? Һәр якка ике полоса, җәяүлеләр өчен тротуарлар, яктырту баганалары, Чаллылар Мәләкәс Аръягы микрорайонындагы яңа күперне ничек бәяли? Поэтик укулар, музыкаль чыгышлар, интерактив мастер-класслар һәм башкалар. Шәһәрдә Чаллы укый китап фесты узды. Сайлау мөмкинлеге зур, ләкин бәяләр югары. Тамашачылар Чаллы ТВ телеканалы редакциясына шундый дәгъва белән мөрәҗәгать итте. Кайберәүләр авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә яшелчә һәм җиләк-җимеш кибеттәге хакларга караганда кыйммәтрәк дип зарланалар. Югыйсә фермерларның продукциясе шәхси ярдәмче хуҗалыкларда үстерелгән. Сезонлы җиләк-җимеш продукциясын кайдан сатып алу тышлырак, хезмәттәшем белеп кайтты. Ярминкәләрдә продукция ассортименты төрле, сезонлы яшелчәләрдән һәм җиләк-җимешләрдән алып ит ризыкларына кадәр. Чаллыларда яшелчәләрнең сыйфаты шик тудырмаса да, кайберәүләрнең бәясенә карата дәгъвалары бар. В ярмарках обычно говорят, что дешевле, чем в магазинах. Для этого и делается ярмарка для населения. Кибеттә кәбестәнең килограммы 12 сумга төшә, ярминкәдә ул 2,5 тапкыр кыйммәтрәк. Супермаркетларда кишер һәм чөгендер 16 сум, җирле фермерларда исә аның уртача хакы 20 сум. Иногда бывает разница в цене, но незначительная, я бы не сказала. Но там бывает и дешевле, тут дороже бывает или наоборот. А разницу в цене замечаете между магазином и ярмаркой? Замечаем. И куда польза? Польза сюда. Знаете, я стоимость, если честно, не сравниваю в магазинах, но там подороже, чем здесь, наверное. Әмма авыл хуҗалыгы ярминкәләре продукциясе капчыклар белән сатып алу мөмкинлеге белән җәлеп итә. Благодаря своевременной и слаженной работе структур государственной власти, органов местного самоуправления, предприятий агропромышленного комплекса, торговой сети не допускается срывов в поставке необходимых объемов сельскохозяйственной продукции. 2022 елда Чаллыда 100дән артык авыл хуҗалыгы ярминкәсе оештырылган. Сатып алучылар продукцияның ассортименты гына түгел, бәясе дә түбәнрәк булыр дип өметләнә. Яшелчә һәм җиләк-җимешнең уңышы да яхшы, димәк бәяләр сезонлы төшәргә тиеш дип саный чаллылар. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Һәр якка ике полоса, җәяүлеләр өчен тротуарлар, яктырту баганалары. Күп кенә машина йөртүчеләр Мәләкәс Аръягы микрорайонындагы яңа күперне бәяләделәр. Инде элеккесе транспорт йөкләнешен үти алмаган. Ашыгыч сәгатьләрдә юлдагы хәзерге хәлләрне безнең төшерү төркеме ачыклап кайтты. Әлеге заманча күперне Мәләкәс Аръягы халкы түземсезлек белән көтте. Объект күптәннән төзекләндерүне тәләп итә. Иртәнге һәм кичке сәгатьләрдә биредә даими рәвештә бөкеләр була иде, ди автомобильчеләр. Микрорайон үсә һәм хәзер инде анда 42 меңнән артык кеше исәпләнә. Күпер төзелеше 2021 елда башланды. Некоторые думают, что это вот само собой разумеющееся. Вечером лег спать, утром проснулся и дорога готова. Күперле юл ГЭС һәм Мәләкәс Аръягы бистәсен тоташтыра. Төзелеш барышында 2 юнәлештә дә җәяүлеләр өчен тротуарлар төзекләндерелде. Яктыртуның яңа баганалары урнаштырылды. Машина йөртүчеләр сүзләренә караганда, хәзер өйгә яки эшкә күпкә тизрәк барып җитәргә мөмкин. Постоянные пробки были, хотя бы пропускная способность больше стала. Разгрузилась дорога, дома бы остановок там вообще пусто стало уже. Здесь односторонка же была, ни туда, ни сюда не проехать было. Сейчас проехать смело можно. Инфраструктуру города расширяет и доступность, быстро доезжать можно. Күперле юл төзелеше имин сыйфатлы юллар, милли проекты һәм урам юл шелтәрен ремонтлау республика программасы кысаларында башкарылды. Объектның бәясе 1 миллиард сум. Ойзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Юлны ничек дөрес чыгарга, нәрсә юл транспорт хәрәкәтенә китерергә мөмкин? Бу сорауларга җавапларны күпләр белә. Кебек еш кына җәяүлеләр аларны боза. Россиядә юл хәрәкәте иминлеге атналыгы уза. Чаллы дәүләт автоинспекторлары мәгариф учреждениеләрдә акциялар үткәрә. ЮХИДИ хезмәткәрләр белән бергә хезмәттәшем Ойзилә Шаймөхәммәтова 3нче сыйныф укучылары янына 57нче гимназиягә китте. Вот смотрите, вот Артемий, да, стоит? Вы его видите сейчас все же, да? Вот. А если он идет за машину, к примеру, сейчас его не видно, правильно? Но за окном не считается. Вот вы вот здесь его сейчас не видите за машиной. Вот.
Балаларга шундый җиңел һәм гади итеп автомобильчеләрнең кечкенә җияүлеләрне күрмичә дә калырга мөмкин икәнлеге турында сөйләделәр. Бигрәк тә балалар юлга кисәк кенә тукталган машина артыннан килеп чыксалар, бу вакытта шоферга туктарга вакыт җитмәскә мөмкин. Укучылар алган белемнәрен төшерү төркеме белән дә уртаклашырга булдылар. Когда переходишь дорогу, нужно сначала посмотреть налево-направо, потом опять налево, и только так и посмотреть, едут машины или нет, и только тогда переходить. Отвлекаешься на телефон и можешь не заметить машину. Так же, как и водитель. Ему тоже нельзя сидеть в телефоне по дороге, потому что он может не заметить кого-нибудь, кто переходит дорогу. Во дворах есть арки, и там не видно ни самого человека, ни машины. И сначала ты должен подойти на край бордюра, убедиться, что не едет машина, и пройти. Мондый дәресләр мәктәпләрдә генә түгел, өйдә дә үткәрелергә тиеш ди автоинспекторлар. Моннан тыш ата-аналар үз мисалларында юл аша ничек дөрес чыгарга икәнен дә күрсәтергә тиеш. Госавтоинспекция рекомендует родителям, особенно детей начального школьного звена, с начала учебного года разработать безопасный маршрут движения из дома в школу и из школы домой. В случае, если ребенок при движении в школу пересекает проезжую часть, объяснить ребенку, как правильно переходить проезжую часть, на что обращать внимание и как вести себя в сложившихся дорожных ситуациях. Атлый торган автобус акциясының һәр катнашучысы куркынычсыз маршрут буенча гына барырга вәгъдә итте. Ә иң мөһиме юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә, чөнки алар кечкенә җәяүлеләрнең сәламәтлеген һәм гомерен саклап калачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Поэтик укулар, музыкаль чыгышлар, интерактив мастер-класслар һәм башкалар. Шәһәр үзәк китапханәсенең барлык кунаклары өчен шундый программа әзерләнгән. Автошәһәрдә беренче тапкыр чаллы укый китап фесты узды. Анда Чаллы ТВ телеканалы корреспонденты Резида Шаймарданова да булды. Надита Барсиган Чаллыга быел күченгән. Мөслим районында яшәгән вакытта да ул һәрвакыт мондый чараларда катнашкан. Әмма Чаллыда китап фест зуррак һәм кызыклырак чара ди ул. Мне понравилось абсолютно все, и костюмы, и то, что нам рассказывали, все очень хорошо рассказали, и я узнала много всего нового для себя. Бөтен фестиваль әдәбиятны борынгыдан хәзерге заманга кадәр чагылдыра торган күргәзмә тирәсендә тәкъдим ителгән. Оештыручылар бу чара шәһәрдәшләренең укуга кызыксынуларын арттыруга һәм аларның дөньяга карашын киңәйтүгә юнәлдерелгән диләр. Челны читающий город. И хотелось бы, чтобы это продолжалось и впредь, и с молодежью тоже, и старшее поколение передавало свою любовь к литературе. Чаллы укый дигән китап фестта теләге булган һәркем катнаша алды. Бернинди яшь чикләүләре дә юк. Һәр категория өчен үз программасы уйлап табылган. Мәктәп укучылары һәм студентлар өчен диафильмнар күрсәтү дә оештырылды. Мне понравилась эта атмосфера старости, что ли, как... А еще мы, кстати, собирали пленки и восстанавливали их. Дома хранились подобные фильмы, правда, я никогда не видел их, потому что у нас был сломан этот аппарат. Моннан тыш фестиваль кысаларында ике шәһәрдәшебез Әлфия Сиддикованың һәм Гүзәл Калчеринаның күргәзмәсе ачылды. Бу күргәзмә безнең туган якка багышланган. Монда без күрсәттек үзебезнең мөхәббәтебезне туган якка. Работы представлены разножанровые. Тут и батик, и картины выполнены пастелью. И вот смотрите, вот это батик, техника красивая. Һәр ай сайын шәһәр үзәк китапханәсендә күргәзмә экспозициясе үзгәрә. Резида Шаймарданова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. 16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос» Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского».